Елгада бозун тиренлиги колун элеге Тикмелле елгасынын йор тирелеринде суу чыккан коркунуч уруннар бар. Болук тутуу бу вакытта коркунуч болса да, бу шөгүлгө бир елешкен киши йороткан маугуунан бош тарта албайт. Хәзер әле коркуныч түгел. Әле бу тирен шулшама. Аның ише бау төртәбе. Менә ни яшиктән әпсәк случай. Бер-беребезгә күзәткәләп торабыз инде бер-беребезне. Бұл қорқыныш түгел әлі 40-50 сантиметр ол. Балықны тұтарға бәден жаратабы, мен балыққына бәден яратмай. Язгы бызның күзгө бузга караганда аныклыгы азрак болуы һәр кемгә мәгълүм. Республикада кызганыч балыкчыларның язгы бузда һәлак булу очраклары еш күзәтелә. Бузның калынлыгы күлдә тигезрәк булса да, елгада урыны белән юка. Камышлы участокларда, елга бурылышларында, үргә агымнарда, яр кырыенда бигрәк тә. Моңа кадәр әле бик җыллар булмады, кирегә ярыйдыр дип уйлыйбыз. Енді плюсовайларға кеткеш, жылға кеткеш кіру қорқыныш бола башлай. Енді бұл оға тұрған жылғаданың қырайларынан оққаны көріне башлай. Анда уже қорқыныш бола. Жейкені буаларға, карас, аннан күзгі таба шуртанға, қешні балықларға. Бұлай уақыт болғанда жүріге тырышабыз енді. Салқындар болып тұра бейді. Балықны кімлігі айны? Ашатсаң, келейінді ашатмасаң, жоқ енді балық. Балыкка кандай ярыйсызмы? Почти. Бүтән хәзер булмагач хәзер. Менә Кәрим абый ана алда утыра, күрше Рәмзилне күпер нигендә ялкыны бур белән тартып алды. Менә шул ул бит тыңнарга да кирәк. Анда барма дип әйтеп торып, тыңламаенча китеп, шул пенсия чыгарылганнан гына йөри башлады. Азартный oyunlar kebegende bir kirip gitsəң toxtab bulmay. Kilesi kilip tura. Legemi joqmu? Ana şuna oturup ana nega lonkaga qarab oturup qaytып gitsəң endi. Eləkməsə də Балыкчылар боз үстүндө йөрүчеләр соклык чаралары күрсеннәр иде. Бер нинди балык та кеше гомере белән тиңләшә алмый. Бозга чыгу тормыш өчен куркыныч. Бик нык кирәк булмаганда аеруча кышкы сезон башында һәм ахырында белгечләр бозга чыкмаска киңәш итә. Боз катламының тирәнлеге куркынычсызлык кагыйдәләре буенча 10 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Азрак икән тормыш өчен куркыныч яный дигән сүз. Боз өстендә балык тотырга җыенсагыз, моны ялгыз түгел, тәҗрибәле балыкчылар белән башкарыгыз. Кеше тормышы балыктан кыйммәтрәк бит. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.